Раяз, еш кына интервьюларда катнашырга, тапшыруларда катнашырга туры килә сезгә. Менә журналистларның иң яратмаган сорауы бармы? Нинди сораудан куркасыз? Юк, мин курыккан сорау юк инде ул. Көтмисез дип әйтәме, каушасыз дип. Юк, инде ул ничектер мин бит теге сораулардан курка торган кеше түгел, яратмаган сорауларның берсе җырчы булмасагыз кем булыр иде. Җырчы булган бит инде. Оян белим мин теге улакта җавап бирәм, без авылда туган малайлар, эшләп үскән малайлар эшсез калмасы. Улам эшкә урнаштыңмы, или һаман җырчы булып йөрисеңме дип кемнәндер сораганнар бит шуның шикелле. Илһам абый Шакиров андый вакытта аны Алла гына белә инде, балакаем дип. Минем йөрү таныклыгында С категориясе дә бар. Мин бер эштә булмаса дип әйтмим инде, теге бердә булмаса дип әйтәсем килми. Һәр эшнең хөрмәт итәм эшләгән кешеләрне. Шулай ук теге шофер булып ташларга булыр, нәрсә бул. Ну, теге алай дип әйтергә ярам бит, теге шуңа күрә дә яратмыйм ул сорауны, сез артист там җырчы булмасагыз, кем булган булыр? Белмим. Раяз, бик кызык кына әйбер, син хөрмәт итә торган җырчы Рөстәм Закиров, шулай пандемия башлангач, бераз барганнан соң, бер ел үткәч микән, мине шок катырганы, инде аптырый калдым. Җырларга мөмкинлек юк. Әллә бер җиргә электрик булып урнашым микән дип уйлана башладым инде дигән. Шуның шикелле теге тормышта төрле хәлләр булырга мөмкин. Электрик булыр өчен аны бит белергә кирәк. Мин иде лампочка алыштырганда да бит бөтен рубильникларны сөндереп куя. Дөрес ялгар, чөнки булды әти мәрхүм белән клубта, әти клубта авылда эшләгәндә лампочкалар алыштырга туры килә. Шунда кулда бер-ике тапкыр шартлаган булды. Миндә шунда фобия калган. Шуны күрә бөтен әйберне сөндереп күрә. Электрик әйбәт эшендә ул. Рөстәм абый аңлашлар. Рәхмәт, Раяз. Рәхмәт, Раяз.